Узган атнада Саба урта мәктәбендә республикабызның будет чисто хәрәкәте активистлары һәр җирдә чиста булсын экологик форумын үткәрделәр. Форум эшендә Саба районы мәктәпләреннән 60лап эко-активист катнашты. Будет чисто хәрәкәте активистлары ел дәвамында мәктәп укучылары, актив яшьләр белән тыгыз элемтәдә торып эшлиләр. Будет чисто һәр җирдә чиста булсын экологик форумы Татарстанның берничә районында үтә. Саба урта мәктәбендә үткән форумда район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, Татарстан Республикасы экология һәм табигый ресурслар министрлыгы, шулай ук будет чисто төбәк яшьләр иҗтимагый оешмасы вәкилләре чыгыш ясады. Укучыларны экология темасына проектлар, конкурслар белән таныштырдылар, башкарган эшләргә нәтиҗә ясадылар. Форумда минем район экологиясе республика конкурсы җиңүчеләре бүләкләнде. Сатыш урта мәктәбе укучысы Алмаз Сабиров эссе номинациясында 2нче урынны яулады. Экология моего края дип аталган конкурсны минем биология укытучы ярдәмендә белдем, Венера Ризвановна. Ул миңа бу конкурс турында сөйләп китте һәм номинацияларында әйтте. Миңа иң ошаган номинация ул эссе язу булды, чөнки миннән ул чыга һәм бик әйбәтчә һәм күргәнчә минем әлеге эссе өчен урыным да бар. Мин экология белән инде күптән кызыксынам. Без Саба районы белән Казанга да барып кайткан идек. Мин шулай ук олимпиадаларда катнашам. Килдебәк урта мәктәбе шактый еллар экология, табигатьне саклау юнәлешендә актив, нәтиҗәле эш алып бара. Бәйгеләрдә укучылар белән бергә укытучылар үзләре дә катнаша. Әлеге мәктәпнең директор урынбасары Алина Вәлиеваның конкурска юллаган эше шигырь номинациясендә 2нче урынга лаек булган. Мәктәпкә килгәндә экологиягә аерым юнәлеш, аерым эш алып барыла дип әйтсәк була. Балалар төрле чараларда актив катнашалар. Шулай ук район күләмендә, республика күләм үткән чараларда, мәктәп күләмендә дә үткән чараларда актив катнашып торалар. Менә бу бәйгедә дә мәктәбебездән 2 укучы катнашты. Алар 8нче сыйныф укучылары, берсе Ганиева Сөмбел, берсе Касимова Гөлфинә. Берсе шигырь язып катнашты, берсе поэтический эссе язган иде дип хәтерлим. Бу конкурс үзе 35 яшькә хәтле яшь категориясындагы кешеләр арасында үткәрелде. Мин үзем шигырь язып поэтический өлкәдә катнаштым. Шигырьләр яки әдәби әсәрләрме, инша язасыңмы, син аны үзеңнең районың турында, үзең районының табигате турында, экологиясына багышланган әсәр булырга тиеш иде. Район укучылары экология, табигатьне саклау буенча үткәрелгән чараларда катнашу белән бергә экология фәненнән олимпиадаларда да уңышларга ирешәләр. Миңа экология бик ошый, ул бик кызыклы һәм кирәкле фән дип уйлыйм. Мин республиканский олимпиадада катнаштым һәм интенсивта катнаштым, проектная экология дигән. Форум барышында районыбызның эко-активистларын Татарстан Республикасы экология һәм табигый ресурслар министрлыгының әйдәп баручы белгече Анастасия Медюкова министрлык эшчәнлеге белән таныштырды һәм үткәреләчәк чараларда катнашырга чакырды. Будет чисто яшьләр экология хәрәкәте җитәкчесе Диләрә Сатикова Татарстан эко-активистлары өчен мөмкинлекләр һәм экологик чаралар турында сөйләде. Сегодня у нас проходит форум «Будет чисто в каждый уголок». У нас такие форумы проходят в нескольких районах Татарстана. И вот одним из районов мы выбрали именно Сабинский район, чтобы школьникам, детям, учителям рассказать о том, какие есть сейчас экологические проекты, конкурсы, возможности, где они могли бы принять участие. И, конечно, сегодня в рамках форума также будут проходить площадки, интерактивные площадки, где мы будем разговаривать про свои экологические привычки, про свой экологический след, который мы оставляем, и будем учиться проводить экологические мероприятия, экологические проекты у себя в районе. Экологик форум Саба районының яшь эко-активистларын очраштырды, бер-берсе белән якыннан таныштырды. Алар форсайт сессияда катнаштылар, командаларга бүленеп эшләделәр. Саба районы экологиясын саклау, үстерү буенча үз тәкъдимнәрен керттеләр. Туристик походлар үткәрү, икенчел шимал җыю, табигать байлыкларын өйрәнү һәм аларны саклау буенча үз идеяләре белән уртаклаштылар. Шулай ук интерактив мәйданчыклар эшләде. Биредә экологик эшчәнлекнең яңа формалары белән танышырга мөмкин булды. Форумда катнашучыларга күп яңалыклар, бәйге, конкурслар турында мәгълүмат җиткерелде. Иң мөһиме, санитар 2 айлык барышында алар барса да бик актуаль булачаклар.